Район үзәге югары яркәй, ямьле яз табигаты кебек көннән-көн матурлана, ямьләнә, төзекләнә. Монда авыл халкының өлеше зур. Алар ярдәме белән бер ай дәвамында бик күп чистарту, төзекләндерү, яшелләндерү эшләре башкарылды. Һәм ул бүгенге көндә дә дәвам итә. 15 май көнне Комсомол урамындагы полисатниклар тәртипкә китерелде. Район үзәге урамнарына бихисап чәчкәләр утыртылды. Булар хакында тулырак мәгълүматны эшләрне контрольдә тотучы Югары Яркәй авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Рәмил Хәертдинов сөйләп үтә. Хөрмәтле авылдашлар, менә бит елдан-ел Яркәй безнең матурлана. Елдан-ел чистартырга тырышабыз, биярга тырышабыз инде. Көндәлек безнең урамнарда шүпләр җыела, дворлар җыштырыла. Шуннан инде менә күреп торасыз, быелгы елда бик күп эш эшләнде. Учреждениялар үзләренең капкаларын, территорияларын бик актив катнашып чистарттылар. Полисатник Коммунистический урамында буена-буена безнең полисатник бия алып чыкты. Бу инде билгеле бер сельсовет кенә эшли торган эш түгел. Шуңа инде мин әйтәсем килә инде бу учреждение предприятиеларга зур рәхмәт. Безгә шулай ярдәм иткәннәр өчен. Шуннан инде безнең күп кенә эшләнде. Бакча, юнны ягында бакчаны җыештыру бик зур эшләр эшләнде. Бик зур эшләр әлдә бара анда бу көндә. Менә бу көндә инде эшләйбез. Комсомольский урамында иске полисатникларны сүтеп, яңа токта белән кагып, бияп, матурлап эшен бетергә инде. Хөрмәтле авылдашлар, минем сельсовет исеменнән бер үтенечем бар, әйтәсем килгән. Капка алдыдагы токталар, ком өемнәрен, кирпечләрне алып куйсагыз әйбәт булыр, чөнки ул Яркәйне бик ямсызлап тора. Шуннан инде маллар тотучыларга зур үтенечебез бар инде. Көтүгә чыгасыннар, урамга бәйләнсез чыгарып бермәсеннәр. Потому что алар безнең чәчкәләрне, агачларны сындыралар, чәчкәләрне ашайлар. Шуңа әйтәсем килә, шул строй материалларны алып куйсагыз, әйбәт булыр. Ато быелгы елдан штрафлар бик артты. Шуңа инде если алынмаса, адым комиссия төзеп, протокол төзеп, адым комиссия кертергә туры киләчәк. Шуңа шул хәлгә барып биткәнче төзекләндереп бетерәйек. Тагын бер безнең сельсовет исеменнән үтенечебез бар. Үзегезнең өйләрегезне, кыймаларыгызны бияп куйсагыз, матур итеп, бергәләп Яркәйне матурласак, үзебезгә күңелле булыр. Без килгәндә Комсомол урамындагы полисатникларда кызу эш кайный иде. Биредә муниципаль район хакимияте, Илеш Җылы җәмгыяте, районның элемтә тармагы, Югары Яркәйнең 1 һәм 2 балалар һәм яшь-үсмерләр спорт мәктәбендә эшләүче ир-егетләр полисатник эчендә урнашкан агачларны, ботакларыннан арындыру, иске киртәләрне сүтеп, яңага алыштыру буенча күләмле эш башкара иде. Эшләүчеләрнең кәефләре күтәренке, эшләре яхшы бара иде. Погода матур, кояш, сәламәтлек бар. Яркәй матур, тагын да шуны матур итәргә дип чыктык. Нинди эшләр башкарасыз? Бүген Яркәй авылында бик күп җирләрдә чәчкә утыртачакбыз. Берәүшә Комсомольский урамында безнең җимерле бирәк ямсыз хәлгә килгән паласалар бар. Шуларны мутлап чыгабыз. Бүген шунда бик күп организациялар катнашачак. Тирә-ягыбызны чәчкәләр белән ямьләндерүдә елның елына мәктәп укучылары зур өлеш кертә. Чәчкә үсентеләре белән авыл советы авыл биләмәсе этәкне итә. Тәлгать Рахманов исемендәге урта мәктәп укучылары бик күп еллар Дон монументына шефлык күрсәтә. Кышын кардан тазарту эшләрен башкарса, язын җәйген чәчкәләр тәрбияли. Бу көнне 7 А, 8 А сыйныф укучылары Совет урамында, 8 Б сыйныф укучылары Ленин урамында, 10-чылар Дон монументындагы аллеяга чәчкәләр утырту белән мәшгуль булды. Мы находимся в аллее боевой и трудовой славы, и мы, учащиеся 10 классов школы имени Талгата Рахманова, на этом ответственном участке выполняем с радостью и с гордостью эту работу. Сегодня мы обновляем розы и саженцы других красочных цветов. Мы делаем это с гордостью. Хотим, чтобы эта аллея радовала жителей
райцентра, лицей нашей школы. Беренче гимназияның 8 А, Б, В сыйныф укучылары да тирә-ягыбызны ямьләүгә зур өлеш кертү максатында үзләренә беркетелгән үзәк урамга, коммунистик урамына чәчкәләр утыртырга чыкты. Егетләр җир казысы, кызлар чәчкәләр утыртты, су сипте. Чашка утырта башладык, чтоб для красоты нашего района, чтоб село процветало, была красота. Күмәк көч тау актара дигәндәй, район халкының күмәк көче белән тирә-ягыбыз ямьләнә, күркәмләнә. Ә безгә райондашларга күп көч түгеп эшләнгән эшкә битараф булмыйча сакларга гына кала. Айгөл Малаянова, Инсаф Исмәгыйлев, Илеш телерадиокомпаниясе.